Что же это такое быть татарином? Или что же это такое быть мусульманином? Татарстанның тарих институты галиме Альфред Бустанов бүгенге очрашуын әнә шундый фәлсәфи сорау белән башлап китте. Чыннан да бу тема хәзерге чорда аеруча да актуаль яңгырый. Чөнки һәр халык саны алу алдыннан федераль даирәләр татарны дистәләгән төркмәгә бүлеп, милләтне азайтып күрсәтү сәясәтен алып баралар. Шунлыктан без бүген үз тарихыбызга аеруча игътибарлы булырга тиешбез. Менә без рус князьләрен ырруктан тотып, Николай II кадәр 5 елларына атып бирәләбез. Ә безнең татар ханнарыбызны берсен-бер белмибез. Алмаз ханнан алып Сафагарай ханга кадәр без барысын да без белергә тиеш. Шуларны безгә аңлатсалар иде. Залда башлыча Сөмбөр төбәгенең дин әһелләре, мәчет имамнары утырганлыктан Казан кунагы аларга халык белән аралашу, кешенең рухи халәтен тою һәм күңел хисләрен сиземләү серләре белән дә уртаклашты. Шуннан да икән татарларда күбрәк күңелгә игътибар бирелгән. Шуңа күрә элек шагыйрьләр да, язучылар да шул күңелдән күп әйберләр язылган, шигырьләр язылган мәсәлән. Философия фәннәре докторы Альфред Бустанов татар иҗтимагый дөньясы өчен әле чагыштырмача яңа исем. Казанда әйтүләренә караганда, ул соңгы елларда тарихчылар һәм галимнәр арасында абруй казана башлаган иң яшь өметле галимнәрнең берсе. Альфред Бустанов Көнбатыш Себердә ислам китабы тарихы буенча берничә монография авторы. Шуңа күрә дә әлеге очрашуда да сүз татар китабы 17-18 гасырда аның басма рәвештә чыга башлауы хакында да булды. Шун барлыкта менә чыганакларга карасаң, ул бераз икенче төрлерәк. Мин әйтмим, менә Казанны алганнар да һәм безнең менә үсеш башлады. Үзенә күрә менә шул шартларда да менә шундый махсус бер зәвыклы бер мәдәният үсә башлады. Һәм аның тамырлары ниндирәк, аның элементлары нәрсәдә? Нигә менә шундый караш барлыкка килә? Менә бу безнең галимнәр өчен әлбәттә кызыклы мәсьәлә. 2 сәгатьтән артык барган очрашуда катнашучылар галимгә үзләрен кызыксындырган дистәләгән сорау биреп, тулы һәм кызыклы җавап алдылар. Миңа калса мондый очрашуларны ешрак ясарга кирәк иде. Телебезнең байлыгы турында, үзебезнең тирән тарихыбыз турында күп мәгълүматлар алдык. Тагында мәгънәле историяларыбызны, ислам динен Булгардан без каян килгән шуларны барысын да аңлатсалар иде. Очрашу азагында Үзәк Диния нәзарәте рәисе Мөхәммәд хәзрәт мондай очрашуларны сорау-җавап кичәләрен даими рәвештә уздырырга кирәклеген әйтте. Чөнки дөрес тарихта ак таплар булырга тиеш түгел. Бабаларыбыздан калган бай мирас түкми, чәчми оныкларыбызга да тапшырылырга тиеш, диде мөфти.